Bir кәрҗинне 2-3 сәгать эчендә үрергә мөмкин. Аксар авылында яшәүче Нуриман абый Әхәтовның шундый осталыгы турында хәтта күрше районнарда да яхшы беләләр. Бу талантын ул безнең иҗат төркеменә дә күрсәтте. Гади генә лентадан менә шундый күз явын алырлык кәрзиннәр үреп була икән. Өстәвенә алар экологик яктан чиста һәм чыдам. Тик аларның бер генә минусы бар, күпме тырышсаң да мәңге сүтеп булмаячак. Кәрҗиннәр бернинди клей станок кулланмыйча каты тасмалардан тулысынча кул хезмәте белән башкарыла. Кәрҗин үрү өчен материалны махсус төргәкләрдә сатып ала. Аларны көнкүреш кирәк-яраклары һәм мебель кибетләрендә табарга мөмкин. Нижекамскида сатып алдым да шушындый кәрҗин бит. Шамады инде миңа бик. Мотор түгел иде. Үземчә мотор итеп эшли башладым мин моны. Ничек дип әйтергә кирәк инде. Халык ярата инде, авыл халкы бик яратып алды инде моны. Саталар, минем үземдә дә шундый эшләгән эш. Тынычландыра. Нуриман абыйның хезмәт юлы авыл хуҗалыгы өлкәсендә уза, гомер буе механизатор булып эшләгән. Хәзер лаеклы ялда буш вакытлары артканнан соң яраткан шөгылен кулына ешрак ала икән. 100дән артык кәрҗин үрелгәндер инде. Ясаган берсен алып торалар. Үземдә берничәсе генә калды ди Нуриман ага. Төрле җирләргә китеп барды инде бу. Башкирия якларына да, Казан якларына да, Мәскәү якларына да китеп барды инде бу. Bütün җиргә дә китте. Мизәле якларында да бу, Шаллы якларында да бик күп. Алалар, сорыйлар. Миңа бер нинди шөгыль, эш. Беренче ясаган кәрҗиннәрен туганнарына бүләк итеп биргән, алардан күреп эшен ышатучылар табыла. Шулай көннән-көн сораучылары да арта. Арада алдан нинди формада кирәк икәнен әйтүчеләре дә бар. Соңгы арада кием-салым, бала уенчыклары тутырып кую өчен тагын да зуррак кәрҗиннәргә өстенлек бирә башладылар ди ул. Тынычлык бирә бу мондый эш миңа бик шуның белән яшим дигән инде. 65 яшенә җитсә дә Нуриман абый әле егетләр кебек абзар тутырып, мал-туар асрый. Иртә яздан умарталары янында кайнаша, бакчасында яшелчәләр үстерергә дә җитешә. Ләкин тормыш гел шатлыклардан гына тормый икән шул. 4 ел элек шикердәшеп яшәгән җирдән тормыш иптәшен югалта. Яман шеш безнең алда көчлерәк булып чыкты. Ләкин ир-ат булгач никадәр авыр булуына карамастан, сынып төшәргә дә ярамый. Намазга бастым, мәчеткә йөри башладым. Кәрҗин үрә башлагач, үземдә чын-чынлап тынычлык таптым ди ул. Адилә Бурханова, Александр Тимофеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.